Турка по садочку ходить та й ходить, курчаточок ходить та й водить. Русские раздольные приготовили для вас. Цыганочка упала, цыганочка черноука, цыганочка черная попляши. Миякә районының 70 еллык юбилейна был яктың элекке җитәкчеләре, күренекле якташлар сакырылды. Миякә районы бүген республикала малсылык, игенчелек, авыл хуҗалыгы продуктларын урында yetişтерү буенча иң алдынгы төбәкләрнең береһе. Бөтә уңышларыбыз кадрларга, кешеләргә бәйле, дип исәпләй үзләре. Айрыуса итәкче кешенең ысын мәгънәһендә явапсан, халыксан, тормышсан рухлы булуы шарт диләр. Миякә районының хакимият башлыгы Хәбир Хәләф улы Мусин әйтүенчә, элекке итәкчеләрнең фикере бүген бигрәк тә кызыклы һәм фәһемле. Ни өчен Миякәлә акылдарга район тормышын яхшы белгән, уның үткәне, бүгенгеһе һәм киләсәге өчен янган кешеләргә игътибар зур. Был беренчедән ошо ер өчен хәләл гөсен түккән шәхескә хөрмәт, икенчедән яхшы аты, даны калган эшләрде, ил өчен файдалы башлангычларны дәвам итү йолаһы. 1965-21 елларда район башында торган Иван Петрович Кирста менән Шәйхетдин Муса улы Гайсин турасында улар Миякә коммунизмын төзүчеләр диләр. Илек инде без эшләгән вакытларда авыллар җимере, тоташ кыймалар, анда ситән өйләр, ситән каралтылар, бер нәрсә салам башлы йортлар. Әнә шуларны тергезү өчен безнең район хуҗалары нык зур көч салдылар. Менә мин эшләй башлагач, шул совет территориясендә Каран, Илсогын, менә шул Миякә совхозы зур совет 14 авыл тирәле бит инде. Җимере хәлдәләре. Менә шуны тормышка аякка бастыру өчен Иван Петрович, менә Гайсин руководительләр бик зур көч салдылар. Шифрзы вагон белән Аксеновга ташып киләләр. Шуннан соң штакетниклар, халыкка таратып бирәбез. Салам башларны йөрттүрәбез, битүргә тырышабыз. Ул вакытта әле Акназаров агай булды, председатель советы министров. Мине 3 мәртәбә сакырып алды, Мәскәүгә китер алдына. Әхияр мине валиш, нинди планнарда яшәп, нисек итеп ошо авылларны әйбәтләйик дип әйтә торган. Миякәлә газ үткәрү эше 65 елларда ук башлана. Зур йортлар халу өчен Бөргән районынан бик күп эре агаз кайтарыла. Асфальт юлдар, электрлаштыру киңгә илә. Ошо яктан караганда, Бөргәндәр үзләре һуңгы елдаргаса юньле юл күрмәне. Газ түгел, электр уты белмәгән авылдары булды. Бөргән урманы аяусыз кырылды. Бөтә бәлә хуҗаһызлыкта, хуҗа була алмауда. Һәм бөтә уңышлар ысын хәстәрле, илдең алдагыһын уйлаган башлык булуда. Совет хөкүмәте итәкчеләрне әленнән-әле алмаштырып торуды кулай тапты. Ошо yerдә туып үскән кешенең үз туган ягында хуҗа булуы һирәк ине. Миякә районының 70 еллыгын билдәләгән көндә лә бары тик һуңгы 10-15 елда гына үз якташларының итәкче булып торуын һәм туган ягы өчен нинди эшләр эшләй алуын күрде халык. Бигрәк тә Хәйдәр Мусин, Юлай Ямакаев, Васим Хәсәнов, Николай Трофимов, Риза Шәймәрданов, Василий Афанасьев һәм башка егәрле улдары менән Риза Миякә ягы. Районның 70 елына әле без килдек. Нык авырлыклар белән, битендә перестройка белән эшләргә өйрәнеп, яңача яшәргә өйрәнеп килдек. Беренчедән район белән итәкче итүче иптәшләр бик акыллы эш алып баралар. Республикадан куелган бурычларны үтәү өстендә, районның үз алдында торган бурычлары, шушыларны үтәү өстендә акыллы рәвештә эш алып баралар и ырыш айттылар. Менә шуның өстендә эшләгәнгә күрә, наверное, районыбызда эш алыма бармый. Күп кенә нәрсәләр буенча район беренчеләрдән шутлана бит республика буенча. Монда районның руководствосының өлеше зур. Җирдә эшләп үскән егетләр бит инде без. Туган як булганга күрә беренчедән яратабыз. Икенчедән бит инде все безнең район бүтән районнарга чагыштырып караганда нык матур, нык ягымлы, күңелебезгә якын. Моны шуңа күрә яратабыз.
1965-74 елларда партия район комитетының беренче секретары булып эшләгән Кыям Хәлил улы Мустафинды һугыштан һуң авылда аякка бастыруда җитәкчелек иткән Фәсхетдин Нафиков менән Әнвәр Насыровты олы хөрмәт менән искә ала Миякәләр. Кыям Мустафин эшләгән дәврдә төзелгән мәдәният һарае, дәвахана, мәктәптәр, сәнәгать йортлары, кирбез заводы һәм башка авыл хуҗалыгы объектлары бүгенге алдынгы хуҗалыктарга, җитешле тормышка нигез булды, ди улар. Tırış olup, işten olup, olar yolqav tügüller. Bir nizikte yol. Kim tırışa, kim işley, ul dünyasını döküte, maşinası da var, kurası dolu mal tuvarı da var, bütehinde olar, buzdar alır. 25 ел колхоз бригадиры булып эшләгән Хөснулла Вәлиуллин кебек. Әхияр Әхмәров һәм йорт ил эшендә, авыл советында эшләгән уламандарның сүзләрендә хакыйкать яшьтәргә аманат. Егәрлелек, юнселлек хас безнең халыкка. Борындан малсылык, кортсылык, игенселек, урман кәсебе һәм башка кул эшләренә оста булган Миякәләр. Бала сугу, нагыш халу осталыгы ла был яктар өчен иң кадимге һөнәрдән санала. Бұл ата-бабалардан келген мирастыр деп ойлаймын мен. Мына неге олар сөйдер, әсейдер хуккан бетінде. Һәм біз де алардан артта калмаска, олардың истәлеге итеп хакларга тиешбездер. Һәм без үзебез дә балаларга өйрәтергә тиешбездер дип уйлыйм. Ул бит безнең үткәнебезне лә хәтерләтә һәм киләчәгебезне лә күрсәтеп тора торган нәмә. Бейеккенә тавызыңа итәгенендә югәне һәвәйере ятып, агайыным минең зур дәүләтем. Туганнарым алтыны канатым. Агайыным минең зур дәүләтем. Балаларым алтыны канатым. Аталы бала сугу һөнәре лә замандың аллы гөлле яңы төстәре һәм күренешләре алдында сигенгәндәй, һәвәскәрләр өчен күңел зауқы ишегенә булып кала. Инәйләрдән, нәнәйләрдән калган аталы баласлар һәр йортты яктырта, әмма осталар да һирәгәя. Шул ук вакытта Миякәнең Богдан, Тамян, Шатмантамак, Айыт, Суккүл, Баязит авылларында һугылган аталар халыкара күргәзмәләрдә зур баһа алып кайта. Был хәл халык хазинаһына хаксыл караш талап итә. Миякә районының 70 еллыгын байрам итүчеләр Бөек Ватан һугышы осырын, яуда дан каданган, тылда һыр бирмәгән якташларын олы ихтирам менән искә алды. Миякә ягында туып үскән 3 Советтар Союзы герое Миңнегали Губайдуллин, Мансур Абдуллин һәм Иван Максимча менән улар бүген дә горурлана. Елдәр авылы музее шәҗәрәләр, тарихи экспонаттар, тормыш көнкүреш һәм шәхестәр хакында бәян итә. Музейды оештыручы Сәфиулла улы Хөсәенов абруйлы укытучы, яшь буынга баһалап беткеһез бүләк аманат калдырган ил агаһы. Гомер үтә, бүгенгә бер иртәгә тарихка әйләнә. Шуның өчен истәлек калдырасы килгәндер инде. Авылның тарихын. Авылның тарихы бик зур.
Ул тоташа 15-нче буатка. Элек бит без сорый белмәдек атай бабайлардан. Сорый белмәдек. Алар безнең арадан китә тора. Хәзер даже шәҗәрә тутырырга да менә үземнең 6 буынны беләм мин әтием ягыннан. Әнием ягыннан 5 генә. 5 буын гына. Хәзер сорар кеше юк. Шуның өчен бик зур югалту ясаганбыз. Электән үк белеп торасы булган. Элек без нәселне белмәгән Иваннар булып үскәнбез инде. Миякәләрнең яңа бер горурлыгы Илсугыл авылынан яуга ибәрелгән ат Керч. Башкорт дивизиясе яугирлары менән Дим буенан Берлингаса барып җитеп, еңү яулашкан легендар ат хакында хугыш ветераны Султангали агай Иликаев сөйләй. Керч хугыш яландарыннан кире кайткан бердән-бер ат. Уның һәйкәлен кую бөтә башкорт дивизиясының данлы юлына хөрмәт билдәһе булыр ине, дип хыяллана Миякә халкы. Әле безнең Миякәнең 70 еллыгы бит. 30-нчы елларда барлыкка килгән бит инде. 30-нчы елларда. 30-нчы елларда мин бик әйбәт белән колхозга кергәннәр. Колхозга шулай җыелып, бер җыелып кирделәр. Шуннан таралыштылар. Тагын кирделәр. Шулай итеп колхозны создай итеп, малларны җыеп алып киттеләр колхоздан. Шунда жесткий каты нигә? Дисциплина. Парагул фәлән юк бер төрле. Парагул булса хәзер син судитләр, сугышларында да судитләр. Вот. Алымка тарафтан бер ватылды, карайлар, бу зәңгәрләнмәгән. Нәрсә, синең берсен белеп отылмаган. Шулай дип синең берсен беләмсә, тикрат берсигә уже Tülediler. Bu vakitte biraz otursan tüleder. Milyon da rimana. Потому что трактор ватрга ирек бибери. Тракторны корага. Кората var. Мушка. Менә хәзер бит ватрар яшьләр. Ватрар. Мен бригадир булып эшләйм. Ватрар. Әлдәрдәйм барып. Трактордан. Менә бит җир сыр görүсез. Трактордан битен түтүндә чыкмай бит ишмә самайда. Ничек тирәнтергә? Сез сайгына сөйләсәгез. Көчле рухлы, мәдәниятле халык хулай Дим һуын. Бик күп талантлы кешеләрнең туган ягы ул Миякә ягы. 12 ел инде кыш башында бында Акмулла көндәре үткәрелә. 19-нчы буаттың мәхшур мәгърифәтсеһе, башкорт поэзиясының классигы Мифтахетдин Акмулла Миякә районының Тукханбай авылында туган. Акмулланың исеме башкорт, татар, кадак, төркмән, карагалпак һәм башка төрки халыклары арасында киң билдәле. Сатира остаһы буларак Акмулла наданлыктан көлә, власть ияләренең канһызлыгын, аяусызлыгын фашлай. Акмулла Салават Юлаевтан һуң беренчеләрдән булып үз халкына башкорттарым дип эндәшә. Халкын аң белемгә өндәй, тормышты бары тик гыйлем кояшы менән яктыртырга һәм агартырга сакырусы Акмулла рухы Миякәнең бүгенге җитәкчеләренә, ил башлыктарына якын. Илһөяр, иҗади замандаштарын улар Акмулла премияһы менән дурлай. Илсугыл авылынан сәсән шагыйрьләр Сафуан Яхшыгылов, Заклантов Фатуллин, шулай ук язучылар Тухвәт Янәби, Гариф Гүмәр, Азат Магазов, Хакимиян Зариповтарның иҗады Башкортстанның әдәби тормышында зур урын тота.
Ошы исемдәре илгә билдәле уҙамандар үстергән төйәктең Миякә ягының илаһи көсө быуаттар төпкөлөнән тарихтан куәт ала төсле. Миякә ере Үдрәс бейҙән башланган 1000 ырыуы башҡорттарының төп ере. Ырыу Рәсәйгә үҙе ҡушылырға мәжбүр булған һәм боронғо аҫаба ерҙәрен үҙ ерҙәре итеп күрһәтеүсе жалобный грамота алған. 18-нче быуатта 1000 ерҙәрен 11 ырыуға бүләләр һәм шуларҙың өсөһө Миәкәлә, Илекәй 1000, Сарами 1000, Күлим 1000 волостары барлыҡҡа килә. Илекәй 1000 башҡорттарының ере һәм атамаһы 14-нче быуатта йәшәгән башҡорт батыры Иҙүкәй исеме менән бәйле. Сыңғыс ханнар ваҡытында һуғышта 2 баһадир рани булып, вафат булып шунда күмелгән. Иҙүкәй белән Морадым тийләрендә. Ана берсен манау тау башына күмгәннәр, берсен анау тау башына күмгәннәр. Ана шунан һуң был инде шунан шишмә сыҡҡан була. Шул шишмә изгеләр ҡойосоноң суы дип аталған. Мының элек даны бик ныҡ таралған булған. Менә әле без хәзер 80-ді ҡуябыҙ, менә бездән йәшләр дә беләләр әле. Мында Ҡазағстандан дөйәләр белән сарыҡлар алып килеп, мында сабан төйө кеүек халыҡ йыйылып ятып, ҡорбандар салып, шуны пешереп ашап, суында ҡойоноп, намазлар уҡып, суын алып ҡайта торған булғандар. Менә мының әлдә лә мының даны юғалып бөтмәгән, ауыр сир белән сирләүселәр, тирәктә ишеткән кешеләр, шуның суын алдырып, шуның суы белән туҡланған кешеләр күп. Менә рәхмәт беҙҙең колхозда ауылға шуның суын төшөрҙө. Беҙ большевик колхозының бөтә ағзалары ла изгеләр ҡойоһоноң суын эсеп ятабыҙ, Аллаға шөкөр. Со стороны республики, допустим, районных руководителей тормоза не было, помогли. В данном случае, я ничего не скажу, вот когда начали строить, особенно последние 75-85 годы, поедешь за стройматериалом, обеспечен, лишь вот желание было. Там даже цемент, или там кирпич, или железобетонные плиты, и любой, и трубопровод, это трубы для водопровода. Тормоз не было у нас, в любое время нашли. В этом случае, конечно, нам помогали районное руководство. Очень хорошие руководители наши были. Как сегодня сказали, Шайхудин Мусин, Иван Петрович. Потом даже в районе, вот это большую помощь дорог строили при помощи районных руководителей Ивана Петровича Кирста. Вот асфальтный завод. Это не всем поймешь асфальтный. Когда у себя асфальтный завод, пожалуйста, в первую очередь себя выслушаешь. Потом кирпичный завод. Чем ехать туда, дальше Стертамак, во-первых, оттуда получили. Во-вторых, когда у себя Мека, плохо или хорошо, сами это брали. Потом даже и Меспром хорошо был, это самый маслозавод. Если бы сегодня опять говорили, даже наш нефтепродукт другой или что надо, наш завод сухого молока, любое время продукт, он реализуется, его потребность в городах, и это помогает. Вот это все. Башкортстаннан нәмәләр эшләнә, Миякә районында шулар барда эшләнә. Ише даже әйтергә була артыграк эшләнгәннәр дә бар. Нисен әйткәндә, менә иптәш әйтеп үтте бит инде. Газификация полностью үткәрелгән безнең авылларда, асфальт үткәрелгән авылларда, водопровод, су үткәрелгән безнең авылларда. Без башка районнарга караганда лучшырак яшәйбез дип исәпләйбез. Менә күршеләргә караганда Оренбур, безнең Кырда Оренбур облысына караганда, күрше район Бишбүләк, Стәрлебаш районына караганда безнең район күп алдарак бара. Халыклар бездә бик дус яшәгән. Менә Василий Павлович әйтте шулай, мин аңа кушылам аның сүзләренә. Ул бездә бер вакытта да андый бер-береңне айыру дигән нәмә юк. Барысы да без бергәләп сөйләшәбез, бергәләп киңәшәбез, бергә эшләйбез, бергә яшәйбез. Башкортостанда иң алдынгы төбәктәрҙең береһе Миякә районының 70 йыллык юбилейын билдәләгәндә, изге шишмәлә сағылған ҡояш нуры кеүек, кешеләрҙең хәтерендә бөтә тарих, бөтә уңыштар сағыла. Был нурҙар тағы ла балҡып, тағы ла төрләнеп, киләсәккә ынтыла.